Ehing şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehing şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Sotsial çizimler tağın bir məğnəsizlikə düşər buldu. Bottle Cup Challenge. Onun aslı plastik şişəni bir tilüdən aşu. Buna şuşu işini başqarı için yaşlar ne kadar vakitlerin ərəmidələr. Nəqmin əminəm kebek. Dostlar, bu əybirgə vaxtınızı hiç də ərəmidməgіз, yaşlar totalışın qarağız. Çünki bizning yaşlarımız, bizning xəbərçilərimiz sizə bir köp türlü kızıqlı, motor süjetlər hazırladı. Biz başlayırız. Jayning ikinci ayı başlandı dostlar. Şunun bilen men sizni şön ko'ngildan qutlayım. Endi ko'plarig'iz o'zingizning oldingizga qo'ygan barliq maqsadlarni o'tagansizdek deb ishonib qolam. İmtihonlar berildi. Ko'plarigizning endi shug'orlash kechalari o'zida. Ham siz bosh otasizdir. Tag'in narsa bilan shug'ullaning deb. Aytagizlar, mana shu mezgillarda qo'lingizga qog'oz ham qalam tutib bir maqola yozing. Hammani gazeta betlarini jibaring. Men de sizinle bilen yazam. Nixon menga ilhom kelmeye. Mening bit qalamim oltin tugul. Qozon yanında ornaşqan İdil Яшьләр үзәге базасында Алтын каләм фестиваленең финал этабы үтте. 1996 елда biz bu festivalni boshlab җибәргәндә, балалар үзләренең мәктәптә язган сочинениялары белән киләләр иде. Хәзерге балалар менә соңгы фестивальләргә менә шундый зур портфолиолар 200-300 публикациялары белән киләләр. Алар инде диджейлар булып эшлиләр. Алар телекомпанияларда ярдәм итәләр. Анда хезмәттәшлектә, редакцияларда, газета, журналларда, аларның аңы инде менә журналистика хәзер. Безнең Россиядә бүтән мондай фестиваль, яшьләр журналистикасы фестивале юк. Аларны оештырып карадылар инде берничә регион, ләкин ул узак яшәмәде. Менә киләсе елга biz инде 25 еллыгына әзерләнәбез фестивалебезнең. Фестиваль берничә юнәлеш буенча узды. Матбугат журналистикасы, телевизион журналистика, радио тапшырулар, фотография һәм басмаларның дизайн һәм версткасы. Шул юнәлешләрдә Татарстанның 24 районнан 124 укучы катнашты. Алтын каләм фестиваленә мин инде 3нче тапкыр киләм һәм ел сайын аны бик көтәм. Бу елны исә мин аңа бик зак әзерләндем. Ничек дип сорасагыз, бик әйбәтләп йоклап килдем, йокымны туйдырдым. Чөнки алда безне 3 көн йокысыз төннәр көтә. Шуңа күрә әйбәтләп эшләргә. Яңа дуслар әлбәттә, яңа күп мәгълүматлар һәм әлбәттә инде җиңүгә өметләнәбез. Беренче тапкыр килгәндә журналистиканың нәрсә икәнен дә белмәгән идем. Әмма инде хәзер Ялкын журналы белән хезмәттәшлек итәм. Мин аның штаттан тыш хезмәткәре һәм булар барысы да Алтын каләм фестиваленең нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Фестивальнең финал этапларында телевидение юнәлешендә катнашкан укучылар көн сайын һәрбер этап турында тапшыру чыгардылар. Какая же удача попасть в финал фестиваля «Золотое перо». Он уже в который раз собирает юных журналистов. Не только взрослых, но и юных дарований. Кстати, а где они? Быстрее уже! Ага, без нас ничего не можете начать. Әйдәгез, башлыйбыз. Сәлем!
һәр яшьнең хәзер чаралары бар, мөмкинлекләр бар, гаджетлар бар. Үзен күрсәтәсе киләкче. Һәм менә бит телефонна үзең төшерәсең дә интернетка куясың да син йолдыз. Хәзер шулай бит. Әмма ләкин профессиональ сорауларны бер кешем дә әле уйламый. Бөтен эшне профессиональ рәвештә эшләргә кирәк. Хәтта видеоблогны да. Шуңа күрә аларга укырга кирәк, өйрәнергә кирәк. Фоторәсемнәрдә төшерергә, текстларны эшләргә, мотор итеп формалаштырырга бу материалларны. Шуңа күрә телевидениегә да шундый омтылыш та бар. 35 килгән телевидение буенча мин уйлыйм, аларның кайберсе бездә дә эшләргә тиеш дип уйлыйм. Чөнки безнең эчендә бу площадка кадрлар эзләү һәм киләчәккә татар телендә юк, ике телдә эшләүче кадрларны әзерләү. Син дә үзеңнең киләчәгеңне матбугат юнәлешендә күрәсең икән, димәк киләсе елга Алтын каләм фестивалендә катнашмыйча калма. Безнең яшьләр хайп ясый белә. Яшь җырчы Лейнаның «Малай на белом барсе» җыры 4 көн эчендә 2 миллионнан артык каралды. Ә бүген Лейна үзе безнең студиябызда кунакта. Сәлам. Лейна, иң элек әлбәттә инде безнең тамашачыларыбызны синең белән таныштырасы килә. Гомумән, бу исемне каян алдың? Кайлардан син? Шул турыда безгә сөйләп кит әле. Минем исемем Лейна. Хәзер инде мен 19 яшь, үзем Купмара районыннан, Купмара шәһәреннән. Вот. Шунда укыдым. Аннан соң инде Казанга күченеп килдем. Театральный училищеда укыдым. Хәзер менә җыр белән шөгыльләнәм. Нигә Лейна? Әнием Лейла, мин Лейна. Димәк, син бу үз исемең. Хәзер инде әйе. Юк, аңарчы нинди исем белән йөридең? Ул инде минем үзем белән калсын, ул бернинди дә хәзер катнашы юк минем тормышка, яңа исем, яңа тормыш дип мин үзем өчен решила. Һәм Лейна дигәч, инде минем әнием гел күз алдымда, һәм ул минем йөрәктә. Шуңа күрә мин хәзер Лейна. Һәм шулай гына әндәшүләрен мин, телим, кемдер теге минем иске исемне белсә дә, миңа менә хәзерге исем белән әндәшкәнен хочу. Аңлашылды. Бу исемнең мәгънәсен син беләсеңме, әллә инде үзең уйлап таптыңмы? Юк, без уны уйлап таптык, шулай спонтанно гына булды. Мин менә значение имени да караган идем интернетта. Анда бар Лейна дигән, Е хәрефеннән язылган. Минем дип языла, Лейнаны мин тапмадым. Шуңа күрә бу исемнең значениесе дагын мин белмим. Вот. Минем өчен ул әнием. Вот. Лейна, иң беренче тапкыр тамашачы сине нәкъ менә Элвин Грей концертларында күрде. Элвин Грей лейблы исемендә син чыктың. Менә бу танышу ничек булды? Без бит беләбез, Элвин Грей булай гына җырчыларны үзенең составына алмый. Мине менә ул инде минем команданы шиттәнең белән таныштырды мине. Шундый, закрытый тусовка иде инде ул минем исемем Лейна дидем дәген, минем ул вакытта бер генә җыр бар иде, Сөю калыр дигән. Ул җырны инде аның каршында җырлап, аның командасы каршында җырлап, миңа дидер төрле задачалар биргәннәр иде теге. Әйдә хәзер менә колыбельный шикелле җырла, әйдә хәзер оперный певица шикелле җырла дип менә шулай урам малайлары шикелле. Димәк, шуны сынаулар аша үтәләр. Әйе, анда мин бидем дәген, импровизациялар, тавышлар белән ясадым. Алар теге минем проверка теге тикшерәсеңме, теге кеше нәрсәгә способен, анда оялмый микән ул дип, шулай итеп тикшерделәр мине. Аннары соң инде 1 декабрьдә мин Татнефть аренада аңа карап тордым. Бу минем беренче шундый зур концерт, мин барган концерт. Аңа менә йолдызга караган шикелле, что-то шундый недосягаемый, уның ашындай кеше булып тоелды. Инде 8 декабрьдә бер атнадан соң мин аның белән бер сәхнәдә Уфа аренада выступать иттем. Бу минем өчен шок иде. Лейна, мин һич уйламас идем, синең белән танышканчы, синең белән сөйләшкәнче, син шулай татар телендә яхшы оралашасың дип, яхшы сөйләшәсең дип. Менә бу минем өчен ничектер менә Лейна, ул ничектер рус кызы татар телен өйрәнгән кебек иде ул. Әйтүчләр бармы шулай дип? Әйе, миңа менә күп кеше интервью
алырга безнең белән сөйләшкәч, теге Лейна татарча аңлыймы ул дип сораулар бирәләр. Мин белмим, нәрсә белән ул связано, может, минем кыяфәт беләндер, исем беләндер, бәлки, белмим, мин үзем татар курсында укыдым, театральное училищеда. Вот. Ну, шуңа карамастан мин үземнең татар телене тегеп совершенстве, прямо әйбәт, шундый матур итеп сөйләшә дип әйтә алмыйм, мин тырышам. Вот, bütün татар телләрен аңлыйм. Өйдә әнием, әтием белән татар телендә сөйләшәбез. Вот, шулай. Үй каршында хәмерләшләр, аңлаган әйтәләкләр, шагырдалар бу шатырга сагыш тулы йөрәкләр. Разные группалар, видеоблогерлар минем клипны менә полностью заливать мәдләр интернетка, а менә специально как будто кой бер теге провокацион моментларны гына обрез итеп, аларны кушып, җырга теге салып, шулай итеп интернетка закидывать иткәч, кеше минем клип шундый моментлардан гына состоять итә дип уйлады бугай. Һәм шул теге полный версиясын инде карамагач, аның изначально миңа шулай итеп негатив алар яза башладылар. Негатив күбәйгән саен мин йөрәк рәнҗи башлады дип әйтим соң. Әниемә дәген шалтыратып теге еллап, бик переживать итеп, әнием миңа геләйтә, не переживай дип, хотя үзе дә переживать итте инде ул. Вот. Кеше мине шул клип буенча гына обсуждать мәде, а уже минем как личность обсуждать итте, мине белмәгән килеш, минем турында теләсә нәрсәләр әйтеп, инде минем гаиләне, минем команданы телгә алып, бу минем өчен бик авыр период булды. Шуңа күрә без команда белән ул клипны интернет шилтәреннән алып атырга решили. Бүтүндәй менә эстрададан китергә дигән фикерләр булмадымы ул вакытта? Юк, бу минем өчен бер шундый этапы, ул этапны миңа узырга кирәк иде. Һәм ул этапны миңа авыр булса да уздым. Хәзер инде менә икенче клип төшереп, безнең шундый яңа безне тыңлаучылар. Менә монысы инде яңа сулыш, син бүтүндәй башка Лейна булып килеп бастың, үзең шундый шук, шаян, һәм ни өчен шулай да рус телендә бара бу җыр дип сораучылар бик күп. Минем менә рус телендә сөйләшкән кеше дә, татар телендә сөйләшкән кеше дә бу җырны аңласыннар өчен без аны ике телдә ясадык. Безнең бит Татарстанда русскоязычныйлар да күбәймәгез, шуңа күрә без хотя бы теге әзгенәсен алар да аңласын дип шулай итеп рус телендә яздык. Шуңа карамастан без инде менә кичә студиядә полностью татар версияны записать иттек. Скоро без аны интернетка куябыз. Как-то бегал за мной мальчуган, мне пришлось ехать с ним в Шимардан. Нам не нужен седан, баклажан, у нас есть КамАЗ, это мой Татарстан. Малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Малай на белом барсе, кажется мне принцем на коне. Анда күбрәк шәһәрләрне аласы килгәни, әмма җырда урын бесконечный түгел, ул резиновый түгел. Шуңа күрә күп кеше теге ничә банда арча юк, ничә банда теге бүтән шәһәр юк дип сораулар бирә. Вот мин тамашачыларга әйтәм, урын җитмәде, бөтенесен кушырым, бөтенесен җырлар идем. Лейна, ничек соң менә синең, менә җырчылар безнең бик күбәйеме? Бик күп җырчылар, алар бөтенесе җырда язалар, клипта төшерәләр. Ләкин аларны менә шулай тиз генә, шулай торып хайп ясаганнар юк. Хәзер чынлап та менә синең шушы җырыңа каверлар эшли башладылар. Бу шок катмалы хәл. Бу минем өчен шок. Аның секреты булса, мин аны чыннан да әйтерим бөтен кешегә. Әмма секреты юк. Мин просто, миңа кажется, мин бу клипта үз-үземне уйнадым. Аны тамашачы сизде, күрде миннән ди булганын, теге Миләшәнең клибыннан соң да бу бит инде икенче, мин монда икенче светта появилась как бы. Яларын сизеп, репостлар ясап, теге комментарий, лайклар куептыр, бәлки шулай итеп булып чыккандыр. Мин үзем дә аңламыш калдым. Мин менә хәзер сагат сайын Instagramга керәм, тикшерәм, анда хэштег буенча тикшерәм, кем нәрсә төшергән. Бу минем өчен инде шок, бу минем өчен була алмаслык хәл иде. Без бу клипны 3 сутка төшердек бит инде, һәм кичке 11дә йокларга ятып,
1 сағат йоклап, кичке 12-дә подъем, жуынам, кейінем барам визажистка, сағат 1-дән 3-ка кадәр ул мине бизәндерә. Инде 3-тән безнең съемка башлана, и до 10 до 9 вечера менә ничә без иртә белән чырдык теге кадрда кешеләр, машиналар әз булсынга. Вот, и шулай итеп 3 сутка эчендә мин 1 сағат йокладым, 11-дән 12-га кадәр. Вот, и тагын бер шундый интересная история. Миләшләрем клибыннан соң миннән интервью алганнар иде, һәм сораганнар иде. Сезнең бөтен клибыгыз шундый провокационный булачакмы дип. Мин аларга обещать иттем, то что мин менә авылда теге каеннар арасында сыер савып, әле клип чыгарырмын дигән идем. Һәм инде шул сүзләрдән отталкиваться итеп, без менә каеннар арасында татар костюмында клип сняли. Минем бу клипта малай на белом барсе сыер савасым килде. Чыннан да без бардык фермага. Но ничәптер белмим, минем теге необычный внешность еще микән сыер миннән курыкты. Мин аңа несколько раз килдем. Мин инде аның былай итеп якын киләм, тиям генә, именно. И она прям начинает пинаться, убегает. И ул мине шундый куркытты, и меня, расстроилась очень сильно. И меня иттем, давайте тогда снимем нефть и молоко. Вот. Но бэкстейджда миңа кажется булачак, когда мин хочу аңа притронуться всем желанием, хотела сыер савырга первый раз в жизни, но не получилось, к сожалению. Лайна, алга таба Элвин Грей концертларында чыгыш ясау булачакмы, сине без анда күрә алачакбызмы? Бу сорауга минем пока что җавабым юк. Бөтен кешегә билгеле, ул бит инде хәзер Мәскәүгә күченде имегез. Белмим, предложениелар булса, әлбәттә без мин буду рада, аны инде без үзебезнең команда белән решать итәчәкбез. Мин белмим, вакыт күрсәтер. Лайна, без сиңа шушы башлангыч иҗатыңда әлбәттә инде уңышлар теләп калабыз. Бу иҗат чишмәң һич кайчан саекмасын, һәр вакыт безне шулай хайплар белән сөендереп тор. Ә без исә дуслар, киләсе тукталышларга күчәбез. Күчәмине әшигем, күштән яшаңлар икән. Әбигә барасың, алайса ярашырсың. Әйебием нәгеләйем, сыяш кебек күңелем, сәламәтлек бирсәң, хыдаянсың булсын гомерем. Яшь булуларына да карамастан, театрга гашыйк бу егет кызларның сәләтләренә сокланып туймаслык. 27-нче татар гимназиясе каршында эшләп килүче сәләт студиясенә ирешә булачак чын актерлар белән сезне якыннанрак таныштырасым килә. Аларны көтәләр инде. Әнәсе хәзер тирҗисеннәр ди, туташын куйра ди. Сине дә шакырдымы? Картабыштан килсен дидеме? Сине генәдер шул. Сине үзеңне генә әнә зиратта көтәләр ди. Кабердә хәзер. Алла сакласын. Юк инде. Алай икәү генә сыйланып йөрмәгез. Бу юлы минем нәүбәтем. Без бүген уйныйбыз Зәңгәршәл дигән спектакльне, мин Мәрфуганы уйныйм. Без аны почти 1 ел куябыз инде, өйрәнәбез. Яхшы выступим дип уйлыйм инде. Театр студиясенә ирешүләр арасында бик бәләкәйләр дә, инде олырак укучылар да бар. Репертуарда күп төрле, араларында әкиятләр дә, тормышчан әсәрләр дә бар. Яшь артистларның чыгышларын карарга мөхтәрәм кунаклар да килгән иде. Искиткеч талантлы балалар, шундый матур спектакльдә уйныйлар, татар телен камил беләләр, образларга кереп уйный беләләр. Искиткеч талантлы, карап торырга күңелле. Менә бу 27-нче мәктәп директоры Люция Хадиевна белән сәләт оешмасы җитәкчесе Раил Фадимовичның мин бу бик зур уңышы дип уйлыйм. Искиткеч әзерләгәннәр, балалар шундый шат күңелле, матур чарада әти-әниләр белән бергә килгәннәр. Менә безнең милләтебезнең киләчәге, безнең телебезнең киләчәге бар икәненә тагын бер кат ышанып, сөенеп утырдым. Сәләт театр студиясенә ирешләр уйнаучы күп кенә бәйгеләрдә беренче урын яулаган "Без 5 бала үстек" әнкәй белән спектакле тамашачылар күңеленә аеруча хуш килде. Әнкәйләр турында нигә күп язасың дип сорыйлар. Ничек җавап бирсәм дә, тулы булмас кебек. Әнкәй белән генә үскәнгәдер бәлки.
Бөек җиңүгә багышланган күренеш тә бар иде. Аны әлеге студияне җитәкләүче Раил Фәгимович үзе язган. Гомумән, балаларның һәр чыгышы өчен җан атып тора ул. Күп кенә күренешләрдә үзе дә чыгыш ясый. Безнең Сәләт театр студиясында 105 бала шөгыльләнә. Теләүчеләр бик күп, ләкин инде барысын да алып булмый. Менә алар булса, безнең инде 3 елга дип исәпләнгән. 3 ел biz аларны үстерәбез, матур итеп чыгышларны күрсәтәбез. Һәм инде менә 11нче класс чыгарылыш укучылары кебек аларны чыгарабыз. Менә репертуарны сез ничек сайлыйсыз? Репертуарны мин әлбәттә балаларга карап сайлыйм. Балалар белән киңәшләшәм, аларның әти-әниләре белән киңәшләшәм. Һәм инде балаларның аны бит инде репертуарны сайладың, рольләрне бирдең түгел, баланың эшкә ягын. Барысында ничек тә белергә кирәк, һәм инде аларга тәкъдим итәргә кирәк. Менә шуннан матур гына спектакльләр, үзекләр һәм инде әкиятләр туа. Инде сезнең укучыларыгыз сәхнәдә чыгыш ясаган вакытта нинди хисләр кичерәсез сез? Сәхнәдә чыгыш ясаган вакытта шул хәтле хис кичерүләр кичерәм, борчылам. Давленияларым менә, ниләр күтәрелә, давлениялар күтәрелә. Үзем борчылам, әлбәттә инде ул үзең сәхнәдә булу, ул икенче төрле икән. Ә менә балалар сәхнәдә булу, ул бөтенләй бүтән кичерү. Ай-ай. Менә кайда икән ул Гафия? Әкият ярат мин димә. Ай Гафия, син дөрес эшләмисең, мин сине. Әкият иленә җибәрәм Гафия. Ишетми, белми, күрми калма. Нишесеннән алып 9 августка кадәр Болгар шәһәрендә яшьләр туристик форум узачак. Әлеге чара Россиядә беренче тапкыр үткәрелә һәм 750дән артык кешене бергә җыяр дип көтелә. Әгәр дә синең дә дустым әлеге чарада катнашасың килсә, аста күрсәтелгән сылтамага шакырып гариза тотар. Сәлам дуслар, яшьләр тукталышы Иннополис шәһәрендә. Монда яшьләр өчен информатика буенча халыкара мәктәп ачылышы уза. Әлеге мәктәп 25 июньнән алып 5 июльгә хәтле эшләячәк. Мәктәпкә Россия Милли Олимпиаданың төбәк этабы нәтиҗәләре буенча 300дән артык балл җыйган укучылар белән тәкъдим ителде. Рузил, сәлам, син информатика белән кайчаннан бирле шөгыльләнә башладың? Ну, я начал заниматься информатикой олимпиадной в этом году, но увлекался ей давно, и поэтому и переехал на поле, чтобы больше углубиться в этот предмет. Нишләп информатика, математика, физика, химия өлкәләре түгел, информатика? Ну, я до этого где-то до класса 5 занимался олимпиадной математикой именно. Потом так получилось, что я пошел работать в технику, и это меня увлекло, всякие компьютеры, там, роботы, это меня увлекло. И у меня начало получаться именно олимпиадная информатика, поэтому я продолжил заниматься этим предметом. Сез менә олимпиадада нишләдегез һәм нишләячәксез менә шул көннәр дәверендә олимпиада барган вакытта? Но у нас сегодня был только пробный тур, получается, мы посмотрели компьютеры, посмотрели тестирующую систему, но с завтрашнего дня у нас будет каждый день новый тур, и на результатах этих туров будет составляться таблица рейтинга, как и личная таблица, так и таблица, получается, общая по странам. Рузил, менә бу олимпиада безнең кешеләргә нәрсә кирәк ул? Сез нинди яңа сулыш кертә аласыз микән? Эти всеразличные олимпиады как раз таки нужны, чтобы выявлять сильных программистов, которые в дальнейшем будут приглашаться в различные проекты и дальше продвигать этот предмет. Я очень рад, что растет количество людей, которые интересуются всевозможными направлениями, связанными с компьютерами, информатикой, робототехникой и всем тем, что меняет нашу окружающую жизнь. Мы надеемся, что вам будет у нас интересно не только, так сказать, принять участие в этой школе, но и посмотреть, чем занимается университет, чем занимается Центр робототехники университета, национальная технологическая инициатива. Мәктәптә Казахстан, Кытай, Нидерланд, Болгария информатика буенча илкүләм олимпиадалар лидерлары катнаша. Катнашучыларның яше 15 яшькә кадәр. Информатика буенча халыкара мәктәп азагында юниорлар арасында ACH Cup 2009 кубогы уйнатылачак. Same when I'm away from you. Do you know the line
time that I'd walk for you. We could turn around or we could give it up, but we'll take what comes, take what comes. Oh, the storm is raging against us now. If you're afraid of falling, then don't look down. But we took the step, but we took the leap, and we'll take what comes. Walking the wire, love. We're walking the wire, love. We couldn't be higher. Oh, we're walking the wire, wire, wire. So look out down below. Ярты сәгать вакытыбыз менә бик тиз узды да китте, һәм сезнең белән инде сыгылышыр вакытта килеп җитте дуслар. Киләсе очрашларга кадәр. Пока-пока. And I want this, tell me if you want this, baby, do you want this? Baby, when you got this, love me in a tank top, I can make it topless. And you wanna try me, baby, will you try me if you wanna cop this? Don't go